Bulutlar gül harekette, ağla da ağla. Моңсу карашлары белән йөрәгемә кагыла. Талгын гына йөзәләр бит зәңгәр күк капусында. Алар бөек жан иясе, җилләрнең каршысында. Җилләр тузгыта аларны, кытырына, сызгыра, теләсә җанын туңдыра, кар буранын туздыра. Ял иткәндә болыт елый, тама җылы яшьләре, аның бер гөнаһысы юк, җир ана дип яшәве. Су тамчысыннан яралган тере җаннарны күреп, газиз тамчыларын бирә ул безне сөендереп. Яшен гарасат кисәтә җирдәге адәмнәрне, шиктән ашып киткән чакта кыланмыш гамәлләре. Җиңсә җил гарасат җиңәр, болытлар моны аңлый. Җил давылларга сыенып, җир йөзен юып карый. Йомшак җылы яңгырдан соң салават күпере чыга. Күктән иңгән изге җаннар гүя җиргә ашыга. Болытларны җил куарда язмыш безгә килмәсен. Күктән иңгән изгелеккә өмет баглый милләтем.